машина калдыралар. Машина калдыргач уза алмый, юлны чистарта торган машина, итеп аларга карны чыгарга тоже машина. Бул чыракта. Бул чыракта без чыгарабыз, штендерлар язабыз инде тырышабыз үзебезчә. Койшан кор явашагын билип, алдан ук хәстәрен күреп торабыз ди юлчылар. Бу Казанның Горвод Зеленхоз уешмасы хезмәткәрләре. Узган елларда әлеге предприятиедә урам чистартучы эшләргә кытлык булган. Хәзер кеше җитәрлек диләр. Техник эшләр мәсьәләсендә Аллага шөкер, яңа техника кайтты быел безгә. Ул водительләрне, ул машиналарны водительләр белән тәэмин итәбез. Дорожный службалар безнең, менә асфальт җәючеләр, һәр асфальт җәймиләр бит инде. Алар безгә киләләр. Водительләргә дә киләләр, кирәк белән тотып эшчеләр дә килә. Юлларны гадәттә төнлә чистарталар. Бу вакытта машиналар азрак була. Менә бу техниканы басудагы комбайн белән чагыштырырга мөмкин. Ул карны үзе җыя һәм читкә атып та бара. Сәгатенә уртача 5 чакрым юлны чистартырга мөмкин. Ләкин бөтен җирдә дә әлеге техника белән эшләп булмый. Әйтик, тар урамнарда, шәһәр эчендә күбрәк кул хезмәтен җәлеп итәргә туры килә. Татарстан юлларын кордан чистарту өчен 1500 техника әзер. Алар федераль дәрәҗәдәге 1000 чакрымлык һәм 14000 километр төбәк юлларын тәртиптә туда ярдәм итәргә тиеш. Бу эш өчен республика казнасыннан 5 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Юлчылар тәүлек буе кизү тора. Кыш көне исән-имин үткәрер өчен кармы, бозмы, яңгырмы, монда бөтенесе шул әзерлектән хәл итә. Безнең әзерлекне без 100% дип атыйбыз бүгенге көндә. Чөнки туз дисәңме, кум дисәңме, техниканың саны, халык саны, эшчән саны бөтенесе дә безнең норматив буенча толып җитте. Федераль трассаларны кордан чистарту өчен 7 оешма җаваплы. Татарстан юллары 8, Казанлыклар 14 подрядчы оешма карамагында. Юлларны тиешенчә карап тормыйлар икән, штраф каралган. Штрафные санкции, конечно, предъявляются как незаконно. Без юлларны ЮХИДИ инспекторлары белән бергә дә тикшереп йөрибез. Ваемсызлар ачыклана. Аларга карата актлар төзибез. Башта кимчелек булган урын күрсәтелеп, кисәтү ясала. Җитешсезлек төзәтелмәсә, штраф салына. Әлегә көчле бураннар булганы юк. Юлчыларның хезмәт нәтиҗәсе урамга чыккач ук күзгә ташланды калда яшәүчеләр. Бик яхшы монда. Ну, нормально. Безнең, например, домда дворник яхшы. Ул безнең дворник сәгать 6-дан тора, кичке сәгать 6-га тикле шунда кыйшып йөри. Кышның ничек киләсен алдан төгәл әйтү мөмкин түгел. Юллар өчен җаваплы оешма җитәкчеләре исә елның әлеге фасылында юлларны тәртиптә өчен барлык әзерлек чаралары күрелә дип белдерә. Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа Гасыр каналы.